қаласында жер убылған, машина бамперсіз қала. С утра приехал сюда, 8:30. Уже машина стояла с потерянным бампером. Қозанның Фучик урамында автомобиль түшіп кетерлік шықыр не үшін барлыққа келе? Барысы әтірліше вылезает. Benim oyuncu başta tekşirmek gerek. Ondan sonra rezultat. Сәбәпләрен Алия Сабирова білішті. Биектау районында батыр егетнең исемен мәңгеләштерделәр. Туган җиргә, сиңа нигезенә тап төшерми кайтты исеме. СВОда хәрби бурычны үтәгәндә һәлак булган Илшат Галимовка истәлек тактасы ачылды. Курыкмагыз диде, еламагыз, мин кайтам диде ул. Әмма менә батыр булып кайтты. Дубъяз мәктәбендә узган чарада кыю егет турында нинди хатирәләр яңартты. Бу хакта тулырак Илдар Сафиуллин. 93 яшьлек әби пенсиясеннән СВОдагы егетләргә ярдәм җибәрә. Яшүсмер егет батучы кызны коткара, бер гаилә 15 бала тәрбияли. Казанда безнең заман герое конкурсы җиңүчеләрен бүләкләделәр. Кешегә ярдәм иткәндә инде үзебезгә дә рәхәт, күңелгә дә рәхәт дигәндәй савабы да булсын. Батырлык үрнәге булган кешеләр хакында Инзилә Хусейнова. Җомга көн яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыру исә студиядә мин Люциана Тфулин эшлим. Дүшәмбе 9 декабрьдә Россиядә Ватан геройлары көне билгеләп үтелә. Бүген шушы дата алдыннан Рөстәм Миннеханов махсус хәрби операциядә һәлак булган якташыбыз Алексей Капуновның гаиләсенә алтын йолдыз тапшырды. Ул СВО вакытында Россия герое исеменә лаек булган 14-нче Татарстан кешесе. Мартта Авдеев юнәлешендә барган хәрби бәрелеш вакытында яу кырыннан 3 иптәшен алып чыккан. Тагын берсен саклап калу өчен аны үз гәүдәсе белән каплый. Каһарман егет һәм аның хәрби батырлыкка илткән тормыш юлы хакында Рүзәл Шәрипов. Звание Героя Российской Федерации посмертно присвоено подполковнику Капунову Алексею Викторовичу. Рөстәм Миннеханов алтын йолдызны Алексей Капуновның әнисе, хатыны һәм улына тапшыра. Иратаңа СВОда хәрби бурычны үтәгәндә күрсәткән батырлыгы өчен лаек дип табылган. Дәрәҗәле бүләк президент указы буенча вафатыннан соң гаиләсенә тапшырыла. Это самая высшая награда Российской Федерации. 14 героев у нас. Один из них ваш сын, супруг, ваш папа. Рөстәм Миннеханов бүген тагын бер кат Алексей Капуновның кыю хәрби һәм яхшы офицер булуын әйтте. Аның үзен аямыйча хезмәт итүе хәрби бурычларны тиешенчә үтәп, иптәшләренең гомерен саклап калырга булыша. Рәис Алексей Капуновны ватанга тугры хезмәт итүче шәхес дип атады. Герой Казанда туып үскән, башкаланың танк училищесында белем алган. Ике бабасы да сугышта катнашкан була. Я отговаривала вот с сестрой. Апам һәм улымның укытучысы белән без аны хәрби булмаска күндерергә тырыштык. Әмма ул гел юк, әни, мин шушы юлны сайладым дип җавап бирә иде. Алексей СВОга 2022 елның көзендә өлешчә мобилизация буенча киткән. Андагы хәлләрдән бер кайчан зарланмаган. Якыннары белән гел видео элемтә аша аралашып торганнар. Говорил всегда все хорошо. Я и нормально. Как дела? Нормально. В меру строгий. Когда надо, Алексей Капунов Авдеев юнәлешендә оборонаны ныгытуда катнашкан. 21 мартта яу кырыннан җәрәхәтләнгән 3 иптәшен чыгарган. Атыш вакытында хезмәттәшен саклап калам дип үзе яралана. Шуңа да карамастан хәрбиләр командасы белән идарәне дәвам итә. Әмма каршы якның чираттагы һөҗүме вакытында алган ярадан соң гомерен саклап кала алмаганнар. Как офицер, как человек, который выполнял поставленные задачи. Офицер һәм кеше буларак ул безнең өчен үрнәк иде. Барлык бурычларны тиешенчә үти торган шәхес булып истә калачак. Алексей герой йолдызын вафатыннан соң гына алмады. Ул инде исән чагында ук аңа лаек иде. За те все действия, которые он все это выполнял. Это изумительный человек был. Искиткеч кеше булдым, әле дә шонып бетә алмыйм. Ул гел минем уемда яшәде һәм яшәячәк тә. Алексей Капуновка 43 яшь булам. Ул махсус хәрби операция вакытында Россия герое исеменә лаек булган 14-нче Татарстан кешесе. Рүзәл Шарипов, Андрей Ключников, Яңа гасыр каналы. СВОда хәрби бурычын үтәгәндә батырлар һәлак булган Илшат Галимовка бүген Биектау районында истәлек тактасы ачтылар. Аның гомере ел башында Авдеевканы азат иткәндә өзелә. Россия президенты фәрманы белән Илшат батырлык орденына лаек дип табылган. Бүген медальне аның улына тапшырдылар. Истәлек тактасы Дубъяз мәктәбе диварына урнаштырылды. Ата-бабалары вәсиятен үз гомере белән аклады. Горурлансын, авыл улың белән.
Беркет кебек уллар үстердең. Туган җиргә, сиңа, нигезенә тап төшерми кайтты исеме. Тирән мәгънәле шигырь яңгырый, мәктәп янына җыелган дөбьяз халкы күз яшьләрен тыя алмый. Әлеге сүзләр СВОда хәрби бурычны үтәгәндә һәлак булган Илшат Галимов турында. Бүген аның хөрмәтенә истәлек тактасы ачтылар. Ул шушы уку йортында белем алган. Шигырьне бер туган абыйсының якты истәлегенә багышлап Ришат язган. Абый үзе өйрәнеп гармонда уйный белә иде. Загырак утырса көйләрен дә барлап. Тавышы да бар иде аның. Иҗади истәлет, ватанпәрвәрлек хисе, тырышлык һәм кыюлык нәселдән килә ди Илшат Галимовның әнисе Гөлсинә ханым. Бабалары беренче бөтен дөнья бийек ватан сугышларында катнашкан. СВО башлангач Илшат та анда китәргә карар кыла. 23 февральдә ватанны саклаучылар көнендә дөньяга килүдә кыю, батыр булырга этәргән диярсең. Курыкмагыз диде, еламагыз, мин кайтам диде ул. Әмма менә батыр булып кайтты. Шулай бит, әмма кеше бит барыбер берәү дә мәңгелек түгел бит инде. Шулай бит, кайчанда булса үлә. Шулай язылган. Һәм менә мин шундый нәтиҗәгә килдем. Бу минем өчен йөрәгемдә мәңгегә, аны берәү дә тартып ала алмый. Минем горурлыгым. Ул минем беренче мәхәббәтем. Без аның белән минем 16 яшьлек вакытта танышкан идек. Ләйсән Илшатның хатыны 20 елга якын бергә яшәдек ди. Сабантуйга кайтам дип китте инде, киткән вакытта. Мин өметләндем инде. Кайтыр дип уйладым. Бер дә алай итеп безне язмыш айырды дип уйламадым. Награжден орденом мужества. Посмертно. Пулеметче Илшат Илдус улы быел гыйнвар айында Авдеевканы азат иткәндә һәлак булган. Ул вафатыннан соң Россия президенты карары белән батырлык ордены белән бүләкләнә. Бүген таныклык һәм медальне Илшатның 9-нчы сыйныфта укучы улына тапшырдылар. Мен бик ярата идем, миңа ул бик горурлык. Батырларның исемен мәңгеләштерү район үзәгендә дә башкарылачак диләр. Бөек Ватан сугышында геройларына куйган кебек иттереп, обелисклар куеп, шул җиңү паркларында, мәйданчыкларында урнаштырып заларның исемнәрен мәңгегә дип торабыз. Истәлек тактасы Дөбьяз мәктәбе ишек алдындагы герой шагыйрь Муса Җәлил һәйкәле янәшәсендә урнаштырылган. Монда белем алучы балалар батырларның исеме мәңгелек булуын күреп үсәчәк. Мәңгелеккә күчкән баламның рухлары шат булсын, урыннары җәннәттә булсын. Мин аның белән чиксез горурланам, мин аны сагынам. Ул яратып сагыну. Биектау районыннан Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. 93 яшьлек әби СВОдагы хәрбиләргә пенсиясеннән ярдәм җибәрә. Табиблар исән калуында өмет булмаган пациентларны өлешләп җыя. Балалар кешеләрне судан, уттан коткара. Бүген Казанда ел дәвамында батырлык кылган татарстанлыларны бүләкләделәр. Аларга безнең заман герое дип аталган премия тапшырыла. Денис Осипов и Ринас Хаердинов. Ринас Хаердинов белән Денис Осипов ут бетеп ишекләре ябылып туктап калган трамвайдан кешеләрне чыгарырга булышканнары өчен бүләкләнә. Җәйге чиллә булганлыктан транспорт салонында һава калмый. 15 кеше аннан чыга алмый торган. Алар трамвай тәрәзәсеннән эчкә кереп ишекне кайырып ачып барысына да ярдәм итә. Хәзер бөтен кеше ярдәм кылу сузырга бик ашыкмый. Беркем дә килмәде. Үзебез икәү напарник белән кешеләрне чыгардык. Ислам Әсхәдуллин махсус хәрби операция башланганнан бирле егетләргә ярдәм итә. Башта яшеренү челтәрләре, окоп шәмнәре ясап җибәргән булсалар, быел районнарында бер төркем волонтерларны җыеп, коры ашлар әзерли башлаганнар. Ел дәвамында 100 000 порция узатылган. Төрле хатлар килә, бик күп кенә рәхмәт сүзләре килә, ашларыгыз бик тәмле дип. Шундый вакытта инде без тагын да күбрәк эшлис килә башлый. Әлбәттә, тагын да күбрәк инде булышырга телибез инде. Түбән Камадан Рукия Сәхәбетдиновага 93 яшь. Ул да хәрбиләребезгә ярдәм итүдән күңелемә тынычлык алам ди. Үз пенсиясеннән егетләргә дип 200 комплект эчке кием сатып алып җибәргән. Хәзер чираттагы партияны әзерли. Авыр чирда тордым, Ленинградта бөтенесе ачлыктан үлделәр. Шуңа күрә ярдәм итәргә булдым. Ә менә бу М7 трассасында юл һәлакәтенә эләгеп, үлем хәлендә яткан кызның тернәкләнеп килгән вакытында төшерелгән фото. Аңа бер-бер артлы берничә операция ясыйлар, тәненең һәрбер органын өлешләп җыярга туры килде ди белгечләр. Операцияны табиб-травматолог Марат Хакимов ясаган. Чудо это или не чудо? Мин батырлык кылмыйм, бары тик үз эшемне генә башкарам. Бу кызны коткаруны мөгъҗиза димәс идем. Шулай да табибларга бик нык тырышырга туры килде. Кешеләрнең сәламәтлеген кайгырту тормышымның аерылгысыз бер өлеше.
Бүләкләү тантанасын Ватан геройлары көне уңайыннан оештырганнар, медальләрнең 50-дән артык кеше һәм оешма вәкилләре ала. Без гади тормышта батырлык үрнәге күрсәткән кешеләрне, балаларны, гаиләләрне бүләклибез. Алар башкарган эшләр һәрберсе игътибарга лаек. Иң мөһиме берсе дә рәхмәт яки мактау сүзләре ишетер өчен тырышмый, ә күңелләре кушканга күрә булыша. Әлеге премия ел саен яше, вазифасы, нинди һөнәр иясе булуга карамастан, безнең арада каһарман һәм батыр кешеләр барлыгын дәлилли. Инзилә Хөсәенова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанның Фучик һәм Кылгали урамнары чатында нәкъ юл уртасында җир була. Монда берничә автомобиль чыгып китәрлек тирән чокыр барлыкка килгән иде. Бу хәл иртән була. Социаль челтәрләрдә таралган видеолардан күренгәнчә урамда әле караңгы. Участокны әйләндереп алмаганнар, машиналар бу урынны урап узарга мәҗбүр. Шәһәр халкы исә бүген бәла аяк астында булуына инандыкты. Алар сүзләренчә, бер автомобиль зыянда күргән, ул бамперсыз кала. Берничә сәгатьтән соң территорияны әйләндереп алалар. Авария бригадасы хезмәткәрләре ремонтны башлап, чокырны ком белән күмә. Сегодня произошел провал на пересечении улиц Фучика и Кулгали. Фучик һәм Кулгали урамнары киселешендә җир убылу, метро линиясын сузу эшләр белән бәйле. Авария хезмәткәрләре шунда урынга чыкты. Бүген чокыр күмелеп куелды, иртәгә асфальт җәйләшәк. Барысы төрлечә уйлыйлар. Менә уенча башта тикшерергә кирәк, аннан соң инде результат. Татарстан халкы яңа елга чыршыларны азрак сатып ала башлаган. Ясалманы куйны кулай күрәләр икән. Узган елның декабреннән соң Урман хуҗалыгы министрлыгында шуны нәтиҗәгә киләләр. Шуңа быел чыршыларны 25%-ка кимрәк әзерләгәннәр. Бу хакта журналистларга тармак министры Равил Кузюров сөйләде. Ул агымдагы елга нәтиҗәдә ясады. 2024-тә Татарстанда 4,5 гектардан артык мәйданда агачлар утыртканнар. Әлеге эшчәнлек урманнарны саклау төбәк проекты буенча башкарыла. Быел урманчылыкларда ут чыгу очраклары узган елга караганда 3 тапкырга азрак булган. Бу даими күзәтү һәм яңгырлы җәй нәтиҗәсе ди министр. Хокук бузучылар күбәйгән, урманнарда иминлек кагыйдәләрен үтәмәүчеләргә административ җәза билгеләү турында 142 карар чыгарыла. Тулайм алганда 904 мең сумга штраф салынган. Киләсе елдан экологик иминлек илкүләм проекты эшли башлый. Игътибарны шәһәр һәм сәнәгать үзәкләре янында урман утыртуга юнәлтәчәкләр. Промышленный центрларга шәһәр ичендәрендә кирәк торган агачлар инде, алар 1,5 метр, 2,5 метр булырга тиеш. Алар безнең тоже бар. Җитмәсә, безнең республикада эшләп бара торган частный питомниклар бар. Программа экологического благополучия кергән ресурслар, басанычлы материалны распределение ясыйбыз инде. Безнең җитәрлек барсы да Татарстанда. Соңгы тапкыр 5 декабрьдә кар 2008 һәм 2009 елларда ятмаган. Аңа чаклы шундый күренеш 1996 елда күзәтелә. Декабрь аенда татарстанлыларны нинди һава торышы көтә һәм глобаль җылынудан безгә куркырга кирәкме? Бу хакта Реальное время интернет газетасындагы язмадан укый аласыз. Бүген Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Думасы рәисе урынбасары Анна Кузнецова белән очрашты. Алар туучылар санын арттыру буенча төбәк программаларын гамәлгә ашыру, гаилә кыйммәтләре институтын ныгыту турында сөйләштеләр. Шулай ук махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм турында фикер алыштылар. Казанга сәфәр вакытында Анна Кузнецова Богородица монастырына да барган. Ватан геройлары көне алдыннан Дәүләт Думасы рәисе урынбасары Анна Кузнецова СВОда яраланган хәрбиләрнең хәлен белеште. Алар оборона министрлыгының Казандагы госпиталендә дәвалана. Биргә ир-атлар бөтен Россиядән, шулай ук илнең яңа төбәкләреннән киләләр. Госпиталь 2 ел элек ачылган иде. Беренче 3 катта сырхаухана, дәвалау диагностика бүлеге, 4нче катта операция һәм реанимация блоклары урнашкан. Шулай ук ислам һәм христиан динен тотучылар өчен гыйбадәтханәләр эшли. Анна Кузнецова заманча медицина җиһазларын карады, палаталарны йөреп чыкты, хәрбиләрнең хәлен сорашты. Без сезнең белән горурланабыз диде һәм тизрәк саугуларын теләде. Ир-егетләр өчен концерт оештырганнар. Помещение масштабное. Әлеге бина бик зур, әле бирдә урнашкан учреждениенең мөмкинлекләре тулысынча файдаланылмаган. Моны истә тотарга кирәк. Чөнки госпитальнең эшчәнлеген тагын да җәелдерү ихтималы зур. Без шушы мәсьәләләр буенча учреждение җитәкчелеге белән фикер алыштык. Бердәм Россиянең иҗтимагый ярдәм штабында Анна Кузнецова яшь герой премиясына җиңүчеләр белән очраша. 6 яшь үсмер 3 ел дәвамында укуда югары нәтиҗәләргә ирешә алган, яхшы гамәлләр кылган. 14 яшьлек Ибраһим Әхмәдуллин Т-24 дип исемләнгән яңа танк уйлап чыгарган. Моның өчен диплом белән бүләкләнә.
5 яшьлек Зара Иванова 4 тапкыр дөнья рекорды койган. Ул трамплиннан сикерә белүче һәм Эльбрус тауынан шуып төшүче иң яхшы сноубордчы. Бүгенге очрашуда Сәйд Галиуллин да катнашты. Ул 22 тапкыр халыкара, 5 тапкыр Россия, 9 мәртәбә республика конкурслары җиңүчесе. 12-сендә гран-прига лаек булган. Күптән түгел «Голос дети» тапшыруында 2-нче урынны яулады. Подрастает у нас достойное поколение наследники наших героев великих побед России, которые продолжают эту миссию. Но взрослым сегодня нужно делать все, чтобы правильно расставлять акценты, чтобы помогать, поддерживать, быть рядом. Рейхстаг төбәсендәге сын ничек аталган? 1945 елның җиңү парадында күктә нинди сүрәт ясаганнар? Сугыш вакытында кайсы танкны әүкә дип атаганнар? Бүген Казан инновация университеты студентлары тарих буенча белемнәрен сынап карады. Быел тест сорауларын Бөек Ватан сугышында җиңүгә багышлаганнар. 2025-тә без аның 80 еллыгын билгеләп үтәчәкбез. Егет һәм кызлар 40 минут эчендә 40 сорауга җавап эзләде. Бу чараны оештыру ул безнең тарихыбызга яңадан кайту һәм үзебезнең менә шушындый биек җиңүгә лаеклы һәм шушы җиңүне китергән халык икәнлегебезне күрсәтеп тора. Тарих ул безнең киләчәгебез, без аны белергә тиешбез. Киләчәктә элек булган хаталарны каламас өчен. Бүген Рөстәм Миннеханов Бахрейн корольлегенең Россиядә гадәттән тыш һәм тулы вакытлы илчесе Әхмәт Әбдеррахман Мәхмүд Исмаил Әл-Сауди белән очрашты. Алар сәүдә-икътисади мөнәсәбәтләр, фән, туризм, ислам банкингы һәм хәләл индустриясе буенча хезмәттәшлекне үстерү турында фикер алыштылар. Татарстан һәм Россия һәм Бахрейн арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгытуга зур өлеш кертә Рөстәм Миннеханов. Республика рәисе билгеләп үткәнчә, Бахрейн корольлеге вәкилләре республикага еш килә. Алар даими рәвештә нефть, газ, химия һәм халыкара икътисади Казан форумында катнашалар. Россия ислам дөньясы стратегик күз алу төркеме эшчәнлегенә зур өлеш кертәләр. Фәрит Мөхәммәтшин хөкем ителгәннәрне иреккә чыккан җәмгыятькә социаль яктан яраклаштыру буенча Татарстан тәҗрибәсе белән уртаклашты. Бу хакта Саранскида Иделбу федераль округына кергән төбәкләрнең закон чыгаручы хакимият органнары берлеге утырышында сөйләштеләр. Җыелыш алдыннан кунакларга шикәр заводы базасындагы төзәтү үзәген күрсәтәләр. Анда хөкем ителгәннәр өчен эш урыннары булдырылган. Төрмәки колонияда утырып чыкканнарның социаль җайлашуы турындагы федераль закон узган елның февралендә кабул ителгән иде. Ул аларга уку, эшкә урнашу, элемтәләр өзелгән туганнары белән мөнәсәбәтне киләү, хезмәт күнекмәләре алуда ярдәм итүне күздә тота. Бу мәсьәләдә Татарстан эшчәнлеген югары бәяләделәр. Республикада элеккеге тоткыннар өчен 2 пробация үзәге эшли. Иреккә чыкканнар өчен хезмәт урыннарын саклыйлар. Аларны дөрес юлга бастырып, аннан инде алар күрәсен күргәннәр, нужасын үткәннәр, заключениедә булып, менә кайткач аларга беренче ярдәмне күрсәтергә дигән карарларыбыз бар, законнарыбыз бар, һәм хөкүмәт, министрлыклар ярдәм итәләр. Бүген Казан Кремлендә коррупция белән көрәш максатыннан оештырылган иҗади эшләр конкурсына йомгак ясадылар. Ул мәктәп укучылары һәм студентлар арасында үткәрелде. Ришвәтчелекне тамырдан юк итәргә кирәклеген монда Тукайның былтыры да искәртә. Дуслар арасында намус бар, ришвәтчелекне дошман күрәләр. Әлеге бәйге быел 7нче тапкыр оештырылган. Конкурска 900-дан артык иҗади эш кабул итәләр. Җиңүчеләрне ачыклау җиңел булмый, чөнки конкурска елдан-ел тырышыбрак әзерләнәләр. Тема төрле яктан яктыртыла. Шуңа аларның эшләре киләчәктә ришвәтчелеккә каршы юнәлтелгән методик белешмәләрдә бастырылачак. Шулай аларны профилактик очрашуларда кулланырга җыеналар. Киләсе елда Татарстанның дәүләт җыр һәм бию ансамбле «Җиде мәрҗән» халык хәтере дигән мюзикл тәкъдим итәчәк. Премьерага әзерлек барышын журналистларга күрсәттеләр. Капиталь цикләндерүдән соң артистлар кабат үз бинасына кайтты. 17 ел элек коллектив сәхнәләштергән «Җиде мәрҗән» дигән тамашаның заманча куелышы булачак бу. Яңа көй язганнар, биюләр әзерләнә, 120 артистка костюмнар тегәләр. Ләкин асылы һәм төп фикерләр үзгәрешсез кала. Репетицияны Олия Сабирова күреп кайтты. Җыр һәм бию дәүләт ансамбле артистлары иртәдән кичкә кадәр репетицияләрдә. Инде 2 ай «Җиде мәрҗән» халык хәтере дигән спектакль әзерлиләр. Ул кешелек кыйммәтләре, бу дөньяда үз урыныңны табу, гаиләнең һәркем тормышында әһәмияте турында сөйли. Тормыш та алга бара. Шуңа күрә бу мюзиклның эштәлеге бу көндәге хәлгә керә. Үзебезнең иң кадерле кешеләребезгә без кайвакыттыр вакыт җитмисә яшәргә, матур сүз әйтергә, менә шунда бетерсә бу
мюзиклда шул кергән, ни демәктән яшьләргә olsun. 17 ел элек коллектив куйган Җидемәрҗән дигән тамашаның заманча куелышы булачак бу. Татарның беренче этно-мюзиклы 3 ел сәхнәдән төшмәгән. Хәзер аны яшьләр күзлегеннән алар телендә күрсәтергә телиләр. Шул заман вакытында ул бик көчле куелган иде. Хәзер бит инде 17 ел үтеп китте. Замана үзгәрә, яңалыклар килә, бию ягыннан да төрле юнәлешләр, шуңа күрә хәзер куелган постановкаларда безнең биюләр үзгәртелгән. Төп герой Рамай ролен Татарстанның атказанган артисты Фәнил Фәйзуллин башкара. Сюжет буенча карьера дип үткән һәм бүгенге көн элемтәсен югалтып, гаиләсез кала ул. Һәрбер адым ясый үзенә таба. Тормышта нәрсә кадерле аның өчен. Гаиләнең нинди гаилә кадерен дә белергә өйрәтә, аларга эш кадерен дә белергә өйрәтә, тормышка карашын да үзгәртә. Шуңа күрә вот Рамайның роле менә шундый анда. Мюзиклны яшь режиссерлар Лия һәм Антон Гыйсматулловлар куя. Башкала халкына алар БРИКС саммиты уңаеннан циркта тәкъдим ителгән Азия кайтавазы дигән тамаша буенча таныш. Мы выделили для себя одну главную жемчужину. Без үзебез өчен төп мәрҗәнне билгеләдек. Бу традицияләр кеше үткәнен белеп яшәсә, үзенең кем икәнен, бу дөньяга нәрсәгә килгәнен дә аңлый. Спектакль өчен музыканы композитор Радик Сәлимов язган. Костюмнарны да башкача күрәләр. Һәрбер артист аларны 10 тапкыр диярлек алыштырачак. Менә современныйлар белән бергә национальный да сыман була инде костюмнар. Бөтен мюзиклда, наверное, где-то 150-200 костюм булыр дип уйлыйм. Концертның икенче бүлеге спектакльдәге төп фикернең дәвамы булачак. Ул ансамбльнең алтын фондындагы җырлар һәм иң яхшы биюләре белән үрелеп бара. Премьера 9 гыйнварда Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында үтәчәк. Мюзиклны республика шәһәр районнарында һәм башка төбәкләрдә дә күрсәтергә ниятлиләр. Алия Сабирова, Алмазия Динов, Яңа Гасыр каналы. Тагын ярты сәгатьтән безнең каналда хоккей башлана. Акбарс Витязь белән уйнаячак. Аңа кадәр әле новости Татарстаны тапшыру эфирга чыга. Хәзер рекламалар Айрат Шамс һава тырышы турында сөйләр. Мин исә сау булашам. Исән-имин булыгыз. Говорят, под Новый год случаются чудеса. Волшебные скидки в жилом комплексе «Алтын-Яр» до 700 тысяч рублей. «Алтын-Яр» – счастье быть дома. Звоните 216 68 68. Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле 20 декабрь Габдулла Тукай исемендәге филармония концертлар залы. Өр-яңа программа. Шәп булачак. Рәхим итегез. Крепковид для кур и птицы. Это кальций, фосфор, минералы для крепкой скорлупы яиц, здоровья и яйценоскости кур. Научиться управлять автомобилем, чтобы сдать на права, это легко. Но мне важнее научить человека не рисковать. Знаете, что больше всего уносит жизни? Обгон по встречке. Если у вас ребенок в машине, нет ни одной причины рисковать его жизнью и выезжать на встречную полосу. Дальневосточный рыбный дом в Зеленодольске. Последний раз в этом году. Чавыча, Тихоокеанский клыкач, зубарь и не только. Ждем вас в ТЦ «Марстайм». Только с 3 по 5 декабря. Торопитесь. Көчле батырлар Татарстан чемпионатында. Көрәшчеләребез өчен җан атыйк. Смотри премиальный пакет «Премьер» целый год бесплатно и далее с отличной скидкой. Телекарта. Смотри, не переплачивай.
Танылган җырчы Динар Закировның 60 яшьлек юбилее уңаеннан бар иде яшь чаклар дигән аудио-видео язмалары флешкаларда, дискларда дөнья күрде. Шулай ук аның тормыш юлына багышланган буклет та бастырылып чыкты. Кәрим Тинчурин театры 18, 19 һәм 27 декабрьдә Рөстәм Галиуллин әсәре буенча куелган «Хыялга бер адым» спектакленең премьерасын тәкъдим итә. Кадерле дуслар, мин Ләйсән Махмутова үземнең юбилей иҗат кичәмә чакырам. 12 декабрь, Чулпан мәдәният үзәге. Мин сезне көтеп калам. Яшәргә! Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Республикада һава торышын салкын циклон формалаштыра. Хәзер тулырак. Данил Мастер күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерә. Декабрь аенда гына кухня гарнитурына заказ биргәндә юдыргыч, ә шкафка шалбар элегеше бүләккә. Тулырак мәгълүматны Казандагы 2-167-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Арча, Балташ, Яшелүзәндә аязучан болытлы, явым-төшемсез. Температура көндез 7-9, төнлә 8-11 градус салкын. Бу Атәтеш һәм Апаста алмашынучан болытлы, явым-төшем көтелми. Көндез температура 5-6, төнлә 8-10 градус салкын. Чистай Мамадыш һәм Нурлатта да аязучан болытлы, явым-төшемсез. Көндез температура 6-8, төнлә 10-12 градус салкын. Шалла Түбән Кама Сарманда аязучан болытлы, явым-төшем көтелми. Температура көндез -6-7, төнлә -10-12 градус. Әлмәт, Лениногорск һәм Урсуда аязучан болытлы, көндез 8-9, төнлә 13-14 градус салкын. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә салкын һәм явым-төшемсез. Зөядә көндез -6, төнлә -8 градус. Алмашынучан болытлы булачак, явым-төшем көтелми. Болгарда алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Температура көндез -6, төнлә -8 градус. Алабугада аязучан болытлы, явым-төшемсез. Көндез 8, төнлә 12 градус салкын. Казанда болытлы, явым-төшемсез булачак. Көндез 6, төнлә 7 градус салкын. Атмосфера басымы югары. Ул терекөмеш баганасының 776 мм тәшкил итәчәк. Җил секундына 4 метр чамасы. Дымлылык 78%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар. Ялларыгыз матур үссен.